Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. НТР каналында сез көн темасы тапшырын карыйсыз. Студияда алып баручы мин, Гөлназ Кашаева. Бүген бездә кунакта Ковер яшьләр инициатива үзәгенең яшьләр белән эшләү белгече Диана Ахунова. Сәлам, Диана. Сәлам, Гөлназ. Безнең бүгенге әңгәмәне йортсыз калган хайваннар көне алдыннан сезнең Ковер яшьләр инициатива үзәгендә уздыра торган акция турында башлыйсы килә. Инде без кичәдән бирле шул хайваннарга кирәк булган ризыкларны, хайваннарга кирәк булган әйберләрне җыя башладык һәм ул акция 20 августка кадәр булачак. Нигездә кемнәр булыша күбрәк? Безнең яшьләр идарәсе. Ни өчен сез булышырга булдыгыз? Дөресен әйткәндә, без алар белән инде күптәннән бирле дус, без аларга гел булышабыз, аларга гел ашамлыкларны җыябыз. Һәм инде бу акция беренче түгел, шуның өчен булышырга булдык. Диана, килешәсеңме? Күпләр моны сукыр һәм кирәкмәгән гуманизм дип саныйлар. Нәрсә уйлыйсың бу турыда? Мин шул кешеләр белән бик тә килешмим, чөнки хайваннар да бу бит инде җанлы һәм аларга да булышырга кирәк, чөнки һәрбер кеше шундый ситуациядә кала ала һәм һәрбер кеше шундый ярдәмче булырга тиеш, минемчә. Гомумән әйткәндә, Россиядә хайваннарның хукукларын яклау проблемасы бар. Шулай бит, менә ни дәрәҗәдә? Менә синең фикерең. Минемчә, хәзерге вакытта ул иң актуаль проблемаларның берсе, һәм күп яшьләр бу проблема белән кызыксына, һәм минемчә, алдагы көннәргә ул проблем булмаячак. Чөнки бөтен кеше аның белән кызыксына башлый, һәм мин ничек ышанам, киләчәктә барысы да яхшы булачак. Диана, хәзерге вакытта камерага син безнең тамашачыларыбызга мөрәҗәгать итә аласың, шушы акция турында тулырак. Кадерле дуслар, кадерле телевизор караучылар. 20 августка кадәр сез хайваннарга кирәк булган ризыкларны, хайваннарга кирәк булган әйберләрне Ковер яшьләр инициатива үзәгенә китерә аласыз. Без эшлибез һәр көн сайын 10-нан 9-га кадәр. Рәхмәт. Диана, син әле яшьләр белән эшләү белгече. Бүгенге көндә безнең шәһәрдә нинди яшьләр программасы үсеш ала, ниндиләре эшли алмый? Дөресен әйткәндә, минемчә бөтен программаларда эшлиләр. Әз булса да, күп булса да, мәсәлән, мин үзем эшлим телләр саклау буенча программасы, һәм минемчә безнең эш бик яхшы бара. Без төрле чараларны оештырабыз, төрле яшьтәге кешеләр белән эшлибез. Бу елга сезнең бурычлар һәм планнар турында сөйләп китсәгез иде. Бу ел инде безнең тиздән бетәчәк, тик безнең бар шундый традицион чаралар, мәсәлән, ул Түбән Кама гүзәле һәм батыры бәйгесе, элекеге Чибәркә һәм Татар егете исемен йөртә иде. Без аны ел сайын үткәрәбез һәм быел инде сентябрь-октябрьдә алай берсә үткәрербез. Һәм әлбәттә инде без шундый яңа форматта чараларны оештырабыз, мәсәлән, татар телендә квиз, милли хан дигән. Без аны ай сайын көллияттә укыган яшьләр белән, студентлар белән үткәрәбез. Татар телендә мафия үткәрәбез. Һәр ай сайын шулай ук Ковер яшьләр үзәгенә килә аласыз һәм татар телендә мафия уенын уйный аласыз. Килергә кирәк сезнең? Кирәк. Диана, сез нәрсә турында хыялланасыз? Мин менә студияга килдем дә һәм әйтәм, күптәннән бирле шундый матур студияда камераларга сөйләп, шундый хыяллана идем, чөнки минем шундый хыялым бар иде, телевидениедә эшләргә, кайчандыр мин ТМТВ каналына бардым кастингка. Кызганычка каршы мине алмадылар, тик менә хәзерге вакытта бәхет елмайды, мин сездә монда утырам. Шуның өчен минем өчен бик зур бәхет. Безнең кунак булырга соңгысы булмасын. Булмасын, тагын чакырыгыз. Шәһәрдә яшьләр советы бармы? Кем тәкъдим итә аны? Дөресен әйткәндә, безнең, мәсәлән, Ковер яшьләр үзәгендә бар төрле оешмалар. Мәсәлән, ул волонтерлар, сәләтле яшьләр, татар яшьләре, КВН
кем КВН белән кызыксына. Һәм аларның һәрберсендә дә бар шундый актив. Минемчә, ул шундый бөтен Түбән Каманың актив яшьләре, безнең кайбер гаиләләр дә һәрберсе үзенә шундый юнәлеш сайлый да, шунда үзенең сынап карый. Җыелышкач, ниндидер планнар корасызмы? Әйе, җыелышкач без сөйләшәбез, нинди безгә хәзерге вакытта проблемалар бар, нинди чараларны оештырып була, һәм инде бергә аларны оештырабыз. Безнең шәһәр көннән-көн матурая. Һәм быел безнең шәһәребез үзенең күркәм 55 яшьлек юбилеен билгели. Минемчә, бу бик зур бүләк яшьләр өчен Extreme Park үзенең Алла берсә ишекләрен ачачак. Аның исеме бармы? Аның исеме бар, һәм тиздән сез аның исемен белерсез. Сер булсын. Ярар. Инде Диана, яшьләргә сездән теләкләр. Кадерле телевизор караучылар, мин сезне шәһәр көне белән котлыйм. Безнең шәһәребез шулай балкып торсын, бөтен яктан үссен һәм дөньяларыбыз исән имин булсын. Кадерле яшьләр, мин сезне Ковер яшьләр инициатив үзәгенә чакырам. Бездә бик кызык чаралар бар, килегез. Сезгә күбрәк яшьләр, актив яшьләр килсен иде. Сезгә алга таба, Диана, шулай ук кабат изгелек кылырга насыйп булсын һәм иң яхшы теләкләр белән без сезнең белән дә саубуллашабыз бүген. Һәр вакытта шундый актив булып калыгыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Кадерле тамашачылар, исегезгә төшерәм, бүген безнең студиядә кунакта булды Ковер яшьләр инициатива үзәгенең яшьләр белән эшләү белгече Диана Ахунова. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сау булыгыз.